Җомга кичләре теләп Сабал укуннары телевидениесе үз эшен башлый. Хәерле кич, исәнмесез? Атна информацион программасында сезне яңалык хәбәрләр белән таныштырырбыз һәм бүгенге чыгарылышта. Кадетлар тантаналы шартларда ант кабул итте. Саба районында яшәүче удмуртларның үз милли мәдәни автономиясе бүлекчәсе булдырылды. Олышыңар авылында яшәүче Хәбирә әби Ярулина 90 яшендә дә хәрәкәттә. Теләче районы Олы Мәтәскә авылы халкы яңа мәчетле булды. Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннаханов кичә районыбыз оешмалары җитәкчеләре белән киңәшмә үткәрде. Көн тәртибенә республика күләмендә үтүче авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә катнашу льготадан файдаланучы категориясына керүче гражданнарны социаль пакет белән тәэмин итү, бу мәсьәләдә килеп туган проблемалар, киң җәмәгатьчелек булган урыннарда террорчылыкка, экстремизмга каршы профилактик эш гамәлләр, коррупция белән бәйле хокук бузу буенча эш барышы мәсьәләләр куелган иде. Һәр кайсы буенча белгечләр чыгышлары тыңланды. Киңәшмәне алып барган район башлыгы Рәис Миннаханов булган проблемаларны хәл итү бурычын куйды. Туган илем, гаиләм, иптәшләрем алдында үрнәк шәхес булырга сүз бирәм. Икшермә кадет интернат мәктәбе укучылары шушы көннәрдә тантаналы шартларда ант кабул итте. Районның мәгариф учрежденияләре арасында Икшермә кадет мәктәбе үзенә аерым урын алып тора. Бу елгы уку елында биредә 187 бала белем ала. Шуларның 141-е кадет классларында укый. Биредә Саба районыннан гына түгел, Татарстан Республикасы районнарыннан һәм Россия төбәкләреннән килеп тә белем алалар. Мәсәлән, Казаннан 14, Күкмарадан 9, Питрәштән 11 бала килеп укый. Кадет мәктәбендә белем бирү белән рәттән патриотик тәрбия дә игътибар үзәгендә. Кадетларны дисциплинага, хәрби уку йортларына әзерлекле итеп тәрбияләү мәктәпнең төп бурычларының берсе. Кадет антын бирү чарасына алар аеруча җентекләп әзерләнәләр. Бу безнең өчен иң зур чара инде. Бу принятие присяги дип атыйбыз. Шушында килгән яңа кадетлар безнең присяга бирә. Шушы мәктәптә укырга тырышып, тәртип сакларга, бер-берсенә ярдәм итәргә дигән присяга инде бу безнең. Шит төбәктәге балаларны бирегә башлыча хәрби кеше булу хыялы укырга китерә. Тантанага килгән әти-әниләр дә бу турыда ассызыклап әйтәләр. Арча һәм Әтнә районнары буенча хәрби комиссар Алмаз Бырхановның улы Әмир әтисе кебек хәрби булу хыялын тормышка ашыру өчен беренче адымнар ясый. Бу мәктәп турында инде без ишетеп белә торган идек. Нишләп дигәндә инде мин үзем сезнең үзегезнең хәрби комиссар Закиров Фәнис Фаридович белән бик якын элемтәдә торабыз без. Дуслар дип әйтсәк тә була. Бу мәктәп белән инде безнең хәрби комиссар үзебезнең генерал-майор Погодин Сергей Николаевич бик кызыксына. Һәм инде менә үземнең улым үсеп җитеп, бу ел үземнең улымны да шушы мәктәпкә бирергә булдым. Хәзер көндә инде баланың мин шул килгәләп укуын, дәресләрдә катнашам, аның тәртибе белән кызыксынам. Һәм инде менә башка мәктәпләр белән чагыштырып караганда, уку ягыннан да, һәм инде балам үзенең тәртип ягыннан да ныгыды да и үзен уже ир-егет итеп, солдат итеп саный башлады. Үзенең тәртибе белән дә менә хәзер көндә инде ул безнең күп әти-әнинең зур проблемасына әйләнеп бара. Балаларның тәртип ягы, ул өйдә әти-әнигә булышу дип әйтмәм, шул ук урын җыюына, шул ук савыт-саба җыюына, шул ук үзенең бүлмәсен җыештыру. Ә хәзер көндә менә бала, аны әле ул монда менә ай ярым барлыгы укый, инде шул ай ярымда да инде үзенең үзгәргәнлеген күрсәтә. Аңа уже әйтәсе юк, урынны җыйдыңмы, анда тишеңне чистарттыңмы, үз артына җыештырган әйтәсе юк. Ул уже киемен элеп куя, үзенең урынын җыештыра, һәм инде менә без аның белән прогулка чыксак та, бер җирдә эшләсәк тә, ул элекке шикелле эшләмим, теләмим, теге җирем алҗыды, бу җирем авырта, андый нәрсәне әйтми. Бала уже үзгәрде. Без монда инде әти-әниләр бик канәгать хәзерге көндә. Менә монда күреп торасыз, кызлар да бар, малайлар да бар. Менә 200-гә якын җегет укый. Тәртип тә әйбәт, уку да әйбәт. Тем более инде балаларыбызның менә хәрби киемнән бу безнең дәүләтебез киендерә, дәүләтебез ашата. Һәм инде без әти-әниләр моның белән канәгать. Хәзерге көндә балаларыбыз илебез өчен чын патриот булып үсәләр. Балташ районыннан Низамовлар гаиләсеннән 2 бала үзләре эзләп табып биредә укый башлаганнар һәм бик ошатканнар. Иң мөһиме, алар биредә теләп укыйлар. 6 класста Низамов Рамазан, быел мне 10 класска керде Низамова Мәликә. 4 класста укыганда малаем үзе компьютердан эзләп табып, мин китәсе военный буласым килә дип, үзе табып, ярты ел эчендә белешеп, танышып, монда китерде үзе. Кадетлар үзләре дә мәктәпләре белән биредә белем алып, күп нәрсәләргә ирешүләре белән горурланалар. Мин теләгем бик зур военныйга керергә. Шуңа күрә мин монда килдем. Минем монда абыйның дусты укый, шул миңа әйтте. Минем монда бүтән дусларым, монда укырга кызык, төрле кружоклар бар. Укуы әйбәт, укытучылар әйбәт.
Бу присяга без шагать итәргә өйрәндек. Ничек төзелүләрне, ничек йөргәннәрне, басуларны стройга. Кадет антын кабул итү тантанасында Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиев, башка район вәкилләре һәм әти-әниләр дә катнашты. Кадет антын быел 31 укучы кабул итте. Аларга таныклыклар тапшырылды. Кадет мәктәбенең патриот командасы күптән түгел генә Казан шәһәрендә үткән хәрби гамәли ярышларда катнашып, 18 команда арасында беренче урынны яулады. Бәйгенең бүләкләрен кубок, 500 мең сумлык лазертак комплексына сертификатны команда әгъзалары кабул итеп алдылар. Республика диңгеше ветераннарының Морское собрание иҗтимагый оешмасыннан да кунаклар катнашты һәм кадетларны бәйрәм белән кутладылар. Безнең Казанда подшефная школа бар, аннары Василий Датранин, поэтому Зеленодольская да была без мәктәпләрдә якынбак миңа балаларны яратабыз. Андый мәктәптә, вот как у вас кадеты и так далее, совсем икенче балалар. А так, аларга интернет самый главный в данный момент. Поэтому много зависит от того, как их воспитывать. Ул мәктәпкә керәсең, анда дисциплина, порядок, исәнәшәләр. Игелеклелек, тугры дуслык, хәрби ант, ватанга шиксез мәхәббәт рухында тәрбияләнгән кадетлар гомер-гомергә үрнәк булганнар. 2013 елдан бирле эшләп килүче Икшермә кадет мәктәп-интернатында белем алучылар төрле һөнәр сайларлар. Ләкин бурыч, намус, ватанга, якыннарыңа мәхәббәт кебек төшенчәләр алар тормышында зур роль уйнаячаклар. Районыбызның Мишән, Югары Симет, Улышыңар, Тимершык мәктәпләренең 8-10 сыйныф укучылары бер юлы берничә һөнәрне үзләштерде. Чара Тимершык мәдәният йорты базасында узды. Укучылар каршында янгын сөндерү, коткару, полиция, юл хәрәкәте минлеге дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре, техника, махсус кием, эш җиһазлары, аларны хезмәттә куллану тәртипләре белән таныштырды. Шушы һөнәрләр турында сөйләде. Һөнәри юнәлеш белән берлектә әлеге очрашуда укучыларга тормыш иминлеген һәм куркынычсызлыгын тәэмин итү буенча профилактик аңлату эшләре дә үткәрелде. Район үзәк шифаханәсе табиблары, эчке эшләр, Соба һәм Теләче районнары буенча күзәтчелек эшчәнлеге һәм профилактик эш бүлекләре хезмәткәрләре чыгышлары тыңланды. Районыбыз хәбәрләре белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Соба районы Иштуган бистәсендә утмуртларның милли мәдәни автономиясының җирле бүлекчәсе эшли башлады. Аның җитәкчесе итеп Иштуган урта мәктәбе директоры Анатолий Макаров билгеләнде. Гөлшат Галиәкбәрова дәвам итә. Милләт-ара мөнәсәбәтләрнең ныклыгы күп нәрсәгә бәйле. Үткән тарихка хөрмәт, милләтне төрле яклап үстерү өчен куелган хезмәт тә милләтләр арасындагы дуслыкны ныгыта. Оештыру җыелышында Татарстан Республикасында утмуртларның милли мәдәни автономиясе җәмәгать оешмасы җитәкчесе Андрей Герасимов, оешманың башкаручы директоры Марина Иванова һәм район җитәкчеләре катнашты. Иштуган мәктәбен мисалга алсак та, биредә белем алучы 71 баланың 34-е татар, 31-е утмурт һәм калганнары башка милләт балалары. Иштуганда һәм тирә-як авылларда да шактый санда утмуртлар яши. Безнең районда 31 меңнән артык халык яши, шуның 96% татар, 1% инде 437 кеше төрле милләт вәкилләре һәм 971 кеше бу 3% туры килә рус милләтеннән булган. Менә бу шушындай хәзер республика күләмендә яңа Ассамблея народов Татарстана дигән ни бар бит. Шуның яңа бинасы ачылды. Дом дружбы халыклар дуслыгы йорты. Менә шушында инде төрле милләт вәкилләре үзләренең ассамблеяларын төзеп, шушында бүгенге көндә бик матур гына яшәп, эшләп киләләр. Һәм шулар тарафыннан безгә тәкъдим ителде сезнең райондагы уртмуртларның менә культурный автономиясын төзеп булмасмы дип. Һәм без аңа бик рәхәтләнеп ризалык бирдек. Ни өчен дигәндә? Менә шушы районыбызда яшәгән халыкның шушы соңгы халык сан алу нәтиҗәләре буенча 225 кеше уртмурт милләтеннән. Менә шушы аннан соң без инде соңгы бер 10 ел бардыр Уртмуртия башкаласы Ижевскийга барып, үзебезнең милли сабан туйларыбызны шунда бергә үткәрәбез. Бик матур гына, бик дустана гына ул безнең килеп чыга. Алар анда инде хәзер безнең бик якын дусларыбыз бар. Алар белән һәр даим без аралашып торабыз. Аннан соң менә бу Иштуган мәктәбе, Иштуган мәктәбендә менә бүген әйтеп китилде, 71 баланың 31 бала бүген уртмурт милләтеннән булган балалар монда белем ала. Һәм монда инде уртмурт авылларыннан килеп балалар укыйлар һәм әти-әниләр бу мәктәпкә балаларын бирергә теләп торалар. Менә шушыларны исәпкә алып
Инде без тәкъдимне кабул иттек һәм инде алар белән шулай матур гына эшләп киләбез. Саба районының Иштуган бистәсендә генә удмуртлар яши. Биредә яшәүчеләрнең татар, рус, удмурт телләрендә иркен аралашулары гадәти күренеш. Һәр милләтнең бәйрәмнәрен бергәләп үткәрәләр. Ветераннарның Тюрагай удмурт фольклор ансамбле уңышлы эшли. Мәктәптә дә бу юнәлештә шактый эш башкарыла. Удмурт халкының бәйрәмнәре бит инде ул ел саен үткәрелеп бара. Мәсәлән, инде без ул христиан бәйрәмнәре белән бәйле булалар алар. Без мәсәлән ул Пасха бәйрәмнәре, аннары инде менә мәктәптә ел сайын үтә безнең телләр бәйрәме, ул атналыкларда инде без төрле чаралар үткәрәбез. Ул телгә багышланган инде Гронбаттон бәйрәмнәрдә актив катнашырга тырышабыз инде. Менә безнең быел яшь кенә эшләп килә торган бәләкәй генә коллективыбыз бар. Шуның җитәкчесе Игнатия Светлана Анатольевна. Алга таба да инде хәзер инде район эчендә генә түгел, районнан тыш да инде ул конкурсларда, милли конкурсларда катнашырбыз дип ышанып калабыз. Шарада катнашучыларны мәктәп музее белән дә таныштырдылар. Аларны иң җәлеп иткәне борынгыдан сакланып калган удмурт милли киеме булды. Цели нашего визита избрать руководителя национальной культурной автономии уже в Богатых Сабах, в районе Богатой Сабы. Вот, выводы какие. Очень понравился ваш новый руководитель Анатолий Владимирович. Чувствуется то, что любит свое место, любит свою работу, любит детей. Вот, и поэтому уверен, что та работа, которая важна для каждого из нас по сохранению традиций, культуры, по уважительному отношению к национальностям, те, которые проживают в Богатых Сабах, да, любви, дружбе даже к этим национальностям. Это та работа, которую мы будем совместно вести. Безнең Татарстан Республикабыз бик милли республика дип әйтгәндә, монда безнең 173 народа проживает. Бар мөмкинлекләр тудырылган монда Татарстанда безнең өчен эшләр өчен. Удмуртлар менә 5 безнең халык, Татарстанда яшәүче торучы халык, 5 халык арасында иң зурысы удмурт халкы да керә шул. 5 халык арасына күп яши торган кешеләр шулай оештыргач, үзләренең инициативалары булгач, безнең инициатива гына түгел бит ул. Без килдек тә эшләдек тә ясадык дигәндәй. Кешедән инициатива килсә, без бик тә шатбыз шул кешеләргә булышырга дип. Автономия ни өчен ул бар, и ни өчен ул эшли, ул булышу өчен эшли. Үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклап калдырыр өчен. Шуның өчен без бик тә шатбыз. Халык безгә килсә, безгә обращаться итсә, без бик шат калабыз шуның өчен. Төрле милләтләр һәм мәдәниятләр гомер буе дус яшәгән Иштуганда удмуртларның милли мәдәни автономиясе иҗтимагый оешмасының Саба җирле бүлеге үз эшчәнлеген башлады. Ә моның өчен биредә мөмкинлекләр дә һәм электән килгән тәҗрибә дә бар. Бу атнада тагын бер райондашыбыз 90 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Улы Шуңар авылында яшәүче Хәбирә апа Яруллинага илебез президенты Владимир Путинның бәйрәм открыткасын халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин һәм урындагы җитәкчеләр тапшырды. Гөлназ Вахитова хәбәре. Хәбирә апа Яруллинаны Шыңар һәм күрше-тирә авылларда белмәгән кеше сирәк. Гомерен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган ихтирамга лаек укытучы ул. Аңа карата булган хөрмәт һәм рәхмәт сүзләре чиксез. 90 яшьлек юбилее белән котларга килгән җитәкчеләр дә аны җылы сүз, бүләкләр белән сөендерде. Кремльдә дә онытмаганнар сезнең зур тырышлыгыгызны, хезмәтегезне, батырлыгыгызны. Владимир Путин дигән кешене беләсезме? Авылны кышы Ул да сезгә үзенең кутлавын җиткергән, я, амасы балалар ачып укырлар. Әби үзе тумышы белән югары Утар авылыннан 1945 елда Олы Шыңар авылына башлангыч сыйныфлар укытучысы булып килә. Үзе дә бәләкәй генә гәүдәле кыз, бик тырышып балалар укыта башлый. Хезмәте дә бик тынгысыз, дәресләрдә укытырга, агитаторда, хәтта артиста булырга туры килә. Чөнки бәйрәм саен төрле чаралар үткәрергә, концертлар куярга кирәк. Спектакльләрдә дә бик теләп катнаша, яратып уйный кыз. Яңа гына сугыштан солдат хезмәтен үтәп кайткан күрше егете Хакимулла абыйның да күңелен яулап ала ул. Озак та үтмәй Яруллиннар гаиләсе барлыкка килә. 7-нче укып бетергән елны сугыш башланды. Ondan соң да мин укуымны ташламадым, 8-9 классларны укыдым да. Шуннан соң
Meni o'qituvchilar kursuna chaqirdilar. İlk o'qigan jurnallardan atmetkalarını qarab, şunda bizni bir sözünü o'qitdilar. Yozma işler oldular, sочинениялар, diktantlar, izlajeniyalar yazdırdılar, matematikadan yazma işler işlettiler. Min şuların barısında ona yakka tamamladım. Şundan soň meni Qozonga petучилищеga chaqirib, vizov keldi. Men şunda petучилищеga barıp o'qidim. Şundan soň şol soğuş bitken yılına indi. Bu soğuş başlangan yılda buldu bitindi avul mektebini tamamlaw. Soğuş bitken yılına meni şuşa Oluşunar avuluna o'qituvchi etip belgilediler. Yirak bulsa da keldim endi yirak ora, jayau yurdim haman. Niyem avırtı idi. Барлыгы 5 бала, 2 малай, 3 кыз дөньяга килә. Кызганычка каршы 4нче булып туган кызы Раушания 6 айлык вакытында вафат булган. Юбилярның иң улы баласы Фидаил абыйга бүгенге көндә 66 яшь. Ул Казан шәһәрендә яши. Фидания дигән кызы Чаллыда, Илюзия апа күрше Теләче районында. Төпчек улы Юлдаш абый Казан шәһәрендә гомер кичерә. Әмма безнең дә үз тормышы бар. Аллага шөкер. Аның хәйр-дугасында яшибез. Оныкларыбыз бар, правнуклар бар. Олар бик күп инде. Иң кичкенәсенә 2 яшь, анысы минеке. Оныклар бөтенесе укымышлы безнең. Әни ягына тарткандыр инде күрәсең. Вот. Хәтта почти бөтенесе югары белемне алар. Хәтта арасында кандидат наукта бар. Анысы минем малай. Химик технологический университетін бітірді енді ол. Шонда қазіргі уақытта шеп өз тұрмышы бар енді. Яғни біздің дүнияның, біздің семьяны шул тұтты енді. Міне әйтелер бетерлі. Аны көбісінше қотыңыз тұтадыр деп білемін. Міне семьяны, бітін финанс мәселелерін. Неге рахмет. Біз ішлеп өстік біз. İşte 4-5 yaştan bizge at çekip birerler biz kolxoz içinde şu yaşau rəvişi şulay kerek bulgandır endi o. Әти мәрхүм, әти юк инде, әти безнең сугыштан әйләнеп кайткан кеше бит инде o. Тулыр тулмас 18-17 яшьтән сугышка алганнар бит инде. Исән-сау кайтабы, ул узак еллар бергә яшәдек. Әти безнең бик тәвәккәл кеше ул. Бик тәвәккәл, кулыннан бүтән эш киләдер яны. Мин әнинең икенче баласы. Без семьяда 4 бала булып үстек. 5нче безнең әле апабыз бар иде. Менә мин аны үскәч кенә аңладым кем икәнен. Без бер туган апа шикелле, бер туганнар шикелле үстек без. Ул әнинең сеңлесе булган икән. Әниләр яшьтәнмәгәндә инде әбиләр безнең әни сеңлесен үзен алганнар инде. Шушылай итеп, шушы мәктәптә, шушы авылда үстек инде, 4 бала булып үстек. Энеме әйтеп үтте инде, без эшләп үстек. Әниләр, әтиләр безне эшкә өйрәттеләр. Рәхмәт аларга, аларның безгә хезмәткә өйрәтүләре безнең өчен файда гына. Безнең әни дә, әти дә бик тәвәккәл, бик тырыш кешеләр иде. Эшләделәр, җалны нине белмәделәр, авыр тормыш ләкин инде аларга. Тормыш авыр булды. Ну без ни күрмәдек. Мохтаҗлык күрмәдек. Ниде ашарыбызга да бар иде. Әни чыгып китәдер иде Мәскәүгә, Мәскәүдән төяп алып кайтадыр иде. Безне бик матур итеп киендерәдер иде. Бәйрәмнәргә безне матур итеп үзе күнмәкләр тегеп кидерәдер иде. Шапкаларны куян уйлап табып кидергән теккәндер инде ул. Шуларны тегеп, киертеп безгә
урындыкка бастырып, я шигырь сөйләтәдерие, бит әдерие. Безнең яни биргә ярата, безнең бөтенебездә биргә итәбез. Бүгенге көндә ветераннарга хөкүмәтебез салып биргән якты матур йортта бәхетле картлык кичерә Хәбир апа. Гаилә башлыгы Хакимулла абый гына 52 ел бергә яшәгәннән соң 15 ел элек бакыйлыкка күчкән. Хәзер әбекәй аны фотосурәтләргә карап, хатирәләрне яңартып еш искә ала. Үзе һәрвакыт хәрәкәттә, тәрәс төбен тутырып гөлләр үстерә, йон җигерли, шәл, йомшак ыек башлар бәйли һәм тегү машинасын әйләндерергә дә үзендә көч таба ул. Балаларга күлмәкләрне үзем тигеп, киертеп үстердем. Вакытия кешеләргә текмәдем, үзебезнең тормыш өчен кирәк ярак бар нәрсәне тектем. Мендәр тышлары да тектем, ястык тышлары, түшәк тышлары, юрганнар сырдым. Үзем сырган юрганнарым әле дә исән әле. Шушы авылда тудым, шушы авылда 20 яшькә кадәр үстек. Әнидән күп һөнәрләргә өйрәндем. Әни безнең гомер буе бәйләде, бик эшләде, бик эш яратадыр. Без дә эшләп үстек. Бәйләргә өйрәндек, шәлләр бәйләдек, носкилар бәйләдек, бөтен нәрсәне бәйләдек. Үзебезнең балаларга да бәйләгән әйберләр белән үстердек. Уеннарны бик күрмәдек дигән инде. Уены да булгандыр инде, кичкә таба уенга да чыгып керәдерик. Заманы шу булган инде аның. Аллага шөкер, бик әйбәт булды. Әни әтидән biz бик күпкә өйрәндек. Бик күп нәрсәләр, файдалы нәрсәләргә өйрәндек. Буш калмадык. 4 баласыннан тыш 8 онак, 12 онак чыгы бар Хәбир апаның. Һәрберсенә киңәш, тәрбия бирә. Яше олыгайса да аң белеме камил. Илебез, республика, район тормышы, үзе сыман озын гомерле әби-бабайлар 100 яшәрләр белән кызыксына. Телевизор карый, радио тыңлый. Тормышымнан канәгать, бик канәгать, балаларым тәрбиясендә яшим. Инде мин теге дөньяга баргач, әйтермен, мин ижмахны күреп килдем инде дип әйтерлек инде мин. Узак сыман бу тормышта әби узак еллар яшәсен. Тән саулыгы, аек акыл, бәхетле киләчәк телибез аңа. Киләсе материалыбыз Теләче районыннан әзерләнде. Улы Мәтәскә авылында узган җомгада яңа мәчет ачу тантанасы булды. Улы Мәтәскә авылының 500 еллык тарихы бар. Заманында биредә хәтта 2 мәхәлләдә мәчет булган. Бүген авылда 143 хуҗалыкта 570-кә якын кеше гомер кичерә. Халкы динле, эшкә булган, заман белән бергә атлый. Моңа кадәр дә олысы кешесе мәчет юлында булган. 1992 елда мәчет салынган иде. Ул искерү сәбәпле безнең авылдан туып үсеп, хәзерге көндә Казан шәһәрендә яшәүче Миләүшә апа Салахутдинова үзенең шәхси хезмәт белән тапкан малы хисабына мәчет салдырды. Менә шу 2 этажлы мәхәббәт мәчетне. Авыл җирлеге буенча безнең 5 авылда, һәрбер авылда да 5 мәчет, һәрбер авылда да мәчет эшләп килә. Имамнар бар, һәрбер авылда да. Аллаһга шөкер, халык дингә тартыла. Җомгаларда озан яңгыр һәр җомгада алга таба да мәчет халыкка хезмәт куяр дип калабыз инде. Сүздә юк, мәчет авылның йөзе. Манарасы әллә кайдан үзенә дәшеп, чакырып, хак юлга өндәп тора. Аннан моңлы азан агыла. Шушы шатлыклы вакыйганы уртаклашып, тантанада Теләче муниципаль районы башлыгы Илдус Зарипов, Татарстан Республикасы мөфти ярдәмчесе, Диния нәзарәтенең дәгъват бүлеге җитәкчесе Нияз хәзрәт Сабиров, Казан шәһәренең гаилә мәчете имам хатибы, шушы авылда туып үскән Рөстәм хәзрәт Хәйруллин, район имам мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Фәләхиев катнашты. Һәрберсе үзләренең изге теләкләрен ирештерде, бүләкләрен тапшырды. Мәчетне төзүдә ярдәм иткән һәркемгә зур рәхмәтләрен җиткерделәр. Мәктәптә мәчеттә булды. Енді федерларымыздағын өсіп бара, шоғыры рахатланып, яшәргә, рахатланыштарға, табиғатны матурлығына, міне бұл мәчет болу. Бұл енді халықтың көңілін нәгәтә. Ол енді тәрбиялый. Әлеге матур, заманча һәм барлык уңайлыкларын булдырып эшләнгән мәчетне авылдашларына эшмәкәр Миләүшә ханым Сәләхетдинова бүләк итә. Улы Мәтәскә авылында күп балалы гаиләдә үсә ул. 9 баладан бүгенге көндә 8-е исән саулар. Энесе белән сеңлесе шушы авылда ата-ана нигезен барлап саклап гомер итәләр. Динне хөрмәт итү әнисеннән күчкән Миләүшә ханым. Мәдрәсә гыйлеме алган әниләре укымышлы булган. Балаларына да дини тәрбия биргән. Бүгенге көндә Миләүшә ханым гаиләсе белән Казанда яши. Авылдашларын исә ярдәменнән
белән ташламый. Ул Аллаһ Тәгаләдән килә торгандыр дип уйлыйм мин. Аннары малаемның да әйткәне бар иде. Әни, әйдә мәчет салыйк әле дип. Ничектер шул ата-ананың нигезен торгызганнан соң шул искә килеп төште. Ничектер. Тотындым мин шулай әйтәм. Тотынам да эшләп тә бетерәм. Минем шундый гадәтем бар. Сузып бер дә курыкмадым, мин аны бик сөенеп эшләдем. Авыл җиренә, авыл халкына, чтобы балалар гыйлем алсыннар дип, инде мәдрәсә белән бергә үземнең проектым бу минем. Үзем шулай төзердем проектны. Гыйлемле булсыннар дип, балалары гыйлемле булып булсыннар. Может, мәчет матур булса, кызыгып йөрерләр, йөрмәгән балаларда дип, шулай итеп эшләнгән эш булды инде. Сез инде шулай намазлар укыйсызмы диндә? Әлхәмдүлилләһ, инде мин күп еллар намаз өстендә үзем укыйм инде. Шул безне инде Коръан саклый. Әле үзем рульдә дә йөрим, 70 яшьтә булсам да, Аллаһка шөкер. Иптәшем дә бар. Иптәшем, балаларыбыз бар, бөтенесе монда, аныкларыбыз. 3 оныгым бар, 1 малаем бар. Ну, киленем инде кыз урынына, Аллаһка шөкер, кызым да бар. Без бик шат, бик бәхетле гаилә. Авыл халкы динле халык, мәчет төзелеше вакытында да кеше üzülми аннан. Изге эше өчен Миләүшә ханымга дуслары да, авылдашлары да чиксез рәхмәтле. Менә мин шушындый иптәш дустымның шуның хәтле олы эш эшләвенә, моны хатын-кыз түгел, ир-ат ташый алмый торган, шуның хәтле миллионнар белән индәйме. Шушындый менә Аллаһ Тәгалә без үзебезнең хак динебез өчен, ислам дине өчен, шуның хәтле көчен кертүенә сокланам, ак көнләшү белән көнләшәм, шундый менә шундый яхшылыкларны эшлисем килә, мин дә эшлисем килә. Шуңа аңа Аллаһ Тәгалә үзенең менә гаиләсендә шундый әйбәт гаиләсе. Без бик шат һәм инде монда рәхмәтләремне әйтергә телим. Иң беренче Аллаһ Раббыбызга рәхмәт. Менә шушындый мәчетне, шушындый матур хәлдә җиткерергә насыйп иткән һәм Миләүшә апага төзергә шуның кадәр зур матди ярдәм биргән, сәламәтлеген биргән һәм инде шул ук вакытта булышчылар белән ярдәм иткән Аллаһ Тәгалә безгә чиксез рәхмәтле. Бу бит гади йорт кына түгел. Бу бит Аллаһ йорты, бу бит иман, гыйбадәт йорты. Бу бит белем учагы, тәрбия мәктәбе. Яңа мәчет аша ишекләрен, бәйрәмебез булсын мөбарәк. Дөнья имин, жанда иман булып, тыныч яшәсә кеше бергәләп. Мин моны иң беренче кеше җәннәт дип атадым. Бу улы, йөрәкле, бу хатын кыз тырышлыгы белән салынган бу мәчетне моны бер нәрсә дип тә атап булмый, алыштырып булмый. Бу шын мәгънәсе белән кеше җәннәт бу. Авыл мулласы Илнур хәзрәт Файзуллин исә мәчетнең яңа төс алуы, күп уңайлыклар булдырылуы дингә тартылучыларны тагы да арттырыр дип саный. Бүгенге көндә күбрәк хатын-кызлар дини якка күбрәк тартыла. Ирләр ни өчен алай булганын әйтә алмыйм инде, белмим. Әмма шулай ук безнең менә балалар дагы намазларга килмәсәләр, әмма булай укулар оештырдык аларга дагы 3нче ел. Быел Аллаһ бирсә шулай ук укулар оештырылыр дип өмет итәбез. Хатын-кызлар инде кайчан уку була дип сорыйлар. Иншалла быел шулай ук ирләр дәген укырга ният белдерде, теләк белдерде дип әйтергә кирәк. Өмет юк дип әйтмим. Әмма нәрсәгә булмасын, халкыбыз әле дингә уянып бетмәгән. Рамазан айларында безнең булай ураза тотучылар күп. Монда таравих намазлары укыла. Шулай ук мәҗлесләр үткәрелә атна сайын. Халык Рамазан айларында теге дингә карата уяна дип әйтим. Әмма дингә килүнең сәбәбе бар Аллаһ Субханаһу ва Тааладан. Без инде сүздәгән юк вәгазибез аларны. Ашларда даган, мәчетләрдә даган, мондый дини чараларда даган вәгазибез. Әмма шуннан даган иманга килү ул бәйле безнең Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таалага. Ягъни иман Аллаһ Тааладан килә. Аллаһу акбар. Ла илаха иллаллаһ. Аллаһу акбар. Ла илаха иллаллах. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар ва лиллахил хамд. Аллаһу акбар. Allahu Ekber, La ilahe illallah.
Халык тәгъбир әйтүгә бердәм кушылды. Күңелләрне кузгалтып кызыл тасмалар киселде. Халык бердәм булып күңел түреннән шатланып мәчетнең ишенә үтте. Ир-атларда, хатын-кызларда өйлә намазын укыды. Миләүшә ханым авылдашларына әйтеп бетергесез олы бүләк ясаган. Мәчетне төзеп, эшне төгәлләмәгән ул, аны зәвыклы итеп җиһазлаган, малайлар һәм кызлар өчен уку заллары да эшләткән. Чөнки мәчет гыйлем учагы, Ходай тарафыннан иңдерелгән иң зур бүләк. Инде киләчәк көннәрдә ул һәйкәл булып тормыйча, авыл халкына, милләткә хезмәт итсен иде. Ә хәйрияче Миләүшә ханымга һәм аның якыннарына исә әҗер-савапларын ирештерсен. Миләүшә мәчете динебезне, телебезне сакласын, иман нурын арттырсын. Ә хәзер спорт дөньясыннан бер хәбәр. Районыбызда яшәүче физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең спортны үз итүе һәркемгә мәгълүм. Шушы көннәрдә алар шашка ярышында үзара көч сынашты һәм яңа спорт сезонына старт бирде. Физик мөмкинлекләре чикләнгән райондашларыбыз республика күләмендә үтүче һәр ярышта актив катнаша, призлы урыннар белән дә сөендереп торалар. Бу юлы да алар иң көчлеләрне ачыклау максатыннан күп еллар дәвамында октябрь аенда үтүче Шашка 64, Шашка 100 ярышына җыелган. Шашка ярышы белән билгеле бер категория кешеләр шөгыльләнергә ярата. Алар районда үзләрен ара-тирә күрсәтеп торалар инде. Менә бүген мәсәлән Россия чемпионатында 3нче урынны алган Вагизов Хамид һәм Ахматов Азат катнаша. Алар Россия чемпионатында Әстерхан шәһәрендә уздырылган Татарстан җыелма командасы составында 3нче урынны яуладылар. Анда тагы Балташтан бер ханым бар иде. Менә алар өчесе җыелма команда тәшкил итеп барлар һәм 9 көн эчендә шундый күркәм нәтиҗәгә ирештеләр. Бүгенге ярышка килсәк, бу ярыш Түбән Камада 20-22 октябрьдә узачак республика чемпионатына уенчыларны ачыклау өчен бүген менә Шашка 64 һәм халыкара шашка уеннары үткәрелә. Ярышта 9 авыл җирлегеннән килгән 50-гә якын кеше көч сынашты. Безнең уенчылар республика күләмендә үтүче ярышларда да югары күрсәткечләргә ирешәләр. Быел да сынатмаслар дигән ышанычын белдерә районның инвалидлар оешмасы җитәкчесе Мәгъсүм Галиуллин. Безнең район буенча районда булган инвалидлар, ягъни үзләренең тормышлары да гариплек алган кешеләр арасында ел сайын шахмат һәм шашка ярышлары буенча шахмат ярышлары буенча узыш уздырыла инде. Монда безнең узышта катнашкан һәм узышта җиңгән инвалидлар дип әйтик инде. Алар аннан соң республика күләмендә уза торган район ара Татарстан беренчелегенә ярышларда катнашалар. Һәм менә шушындый тәртиптә менә бүген көндә безнең шашка һәм инде икенчесе 100 шахматлы шахмат буенча ярышлар бара менә монда күреп узганыгызча. Киеренке уеннан соң үз категориясендә Фәния Шамсетдинова, Азат Ахматов, Илгизар Хайретдинов, Фәнис Тухватуллин җиңүгә иреште. Республика күләмендә үтәчәк ярышларда да аларга уңышлар телибез. Бүгенге әзерләнгән яңалык хәбәрләре менә шулар. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.